Табиғатта күзінің алтын шағы һәм әкірін генә ул қышқа алышыныр, әхәзіргә күзінің матур мәлі білән хушланып қаласы киле. Кіші ғымірді шулай, қой арада жәйін өткеріп, қой арада ғымір күзіне аяқ басқанын сезмеде қала ол. Татарстанның халық артисты Илгизәр Хәсәнов та ғымір күзіне кіріп бара. Әлі яңа ғына 60 яшын тутырды. Ғымір бәйрәмін ул яратқан тамашачысы белән біргәләп белгілеп өтті. Алтын күз актерның соңғы йылларда ойнарға алынған рольләрінің берсе. Спектакль шыққанда қарт образы режиссер Рәжит Захидуллин тарафынан аңа тәғайынләнмәсе дә, әле тормышта насип булу деген нәрсә дә бар бит. Билгеле сәбәпләр арқасында роль аңа барыбер бирелә. Әшкә тотынғач актер үз образын тағын да ярата башлый. Қабатламыйша уйнармын икән дигән сорау туды. Мен бұлар мекен қабатламыша деп. Чөнки бір ике артист уйнаған еді. Олардан соң мен көбірек жауаптылық сұралды. Оларын қабатламасқа өзімше бір белгілер білен, өзімше өмірімін безеліш кірту бетелінде жары айырым бір образ ішілеп. Неке мана бір екі спектакль ойнағаннан соң мен негәдір нейті өзіме айтып қойдым, айтам мана неге мен режиссер өзіме бермәді екен баштауық. Бұл бик яқын болды. Айтмам деген ем, әйтерге тұр келе. Ана ұзған тіннен ұзғанда болса керек. Орысша жырлашып, кышкыршы отырдылар. Башқалардан айырылып тұрған түс қияфеті үшін ақыры, режиссерлар аны көбірек комик роллерді көргеннер. Алар арасында Наил Ғайдбаев әсәрі бойынша қойылған Әстәғфирулла да Даян образын әйтерге мүмкін. Біласың ма, әгер мен бұл ойынны көрмесен, әйе ма? Сен әлі көрмейшексін. Ешке, бұл мүмкін түгіл. Мүмкін! Біз дегенлер мен бірге. Әттешілем. Мен концертқа бармаймын. Шулай ук Бамаршының шаушылы күніндегі бақшашы Антонио да тамашашыны жәліп итерлік ойналған. Әйінді әкиетлеріні ансыз көз алдына кетіріп тә болмай. Ол аларда рәхәтләніп, балаларша ұнытылып ойны біле. Алар арасында романтик характерлары да күл-күлітіп сүрәтләнген персонаждар да жетерлік. Ниндегенә рөл болмасын, Илгизәр әфәнде хәтта иң тискәре саналғанларының да ішкі дүниясын тамашашы аңларлық итіп ашып беруге көніккен. Яшлыгым жүрләрлігім Туған Абайның спектакль пьесасында. Анда Сархуш. Екен ол комедийный Сархуш. Сархуш деп әйтмәс ем. Анда аның өзен тұтышы комедийский сәр болғасын. Екен аның өзінің трагедия фожиғасы бар. Не үшін солай болғаны? Актерны құтларға келушілер оның екінші ұсталығын да көріп кетті. Егітіні театр сәнғаты өзіне суырып алмаса, татар дүниясында тағын бір Илгизәр Хәсәнов атлы рәссам туған болыр еді мұғайын. Шүнкі рәсімлерін де роллері шикілік яратып ішілі. Сәнғатның бұ түрі білін де иқластан мауға. Ол юбилейға мен үшінді матур картина бөлек етті ол шыл қадар біне ұшақ қатырлық енді. Неше қалай таланды кіші таланды болайын де. Менің башланғышым бала уақыттан. 7 яшьтан башланды. Қолыма иң бірінші мәртебе карандашын шул вакытта тотты. Мына әкірін-әкірін башта карандаш болса, аннан соң буяу карандашлары, буяу карандашынан соң енді краскалар, гуаш белән ясый башладым. Бірінші мәртебе сахнаға шықтым. Бұл хәл Дубяз районында болды. Халықтың қол шабуынан шындай ішіктер бір рәхәтлік, ішіктер үзіме шундай шатлықлы әйбір алдым. Мен шуның білен башланып кеттенді рәсім саңғады. Ол менің как бұш уақытта ясы тұрған шол хобби болып қына қалды. Уақыт болғанда жасаштырып алдым. Әлігілік теге оның қонуларын білмесем де қазіргі уақытта енді міне кітаптардан оқып оның ясау сырларына түшінерге тырысамын. Тамашашының сүйкімлі сүйегі болып яшай. Илгизәрді барымызда яратабыз.
Кайсар ул әдәпле, мәгънәле, ул намуслы кеше. Аның ішкі дөньясы шундай чиста паклык белән сугарылган. Менә гаҗәп хайран, ул һич кайчан кеше хакына кермәс. Кешенең йөрәген җәмерсетмәс. Мин тура әйтәм, дөресен әйтәм, мин әйтеп бирәм дип кешенең йөз пәрдәсен йыртмаз. Ул замечаниене ясый белә. Әмма ләкин оларның вакытын тауып, урынын тауып, кирәкле сүзен тауып, әдәпле итеп аңлатып бирә белә. Иҗат диңгезендә йөзгән чагы. Искиткеч күп аның рольләре. Ә артистның иң зур байлыгы, аның иң зур бәхете эштән гыйбарат. Эш белән канәгать булсаң, син бәхетле буласың. Артистың башында балта белән сугасы юк, үтерәсең килсә, син аңар эш кенә бирмисең. Ул үзе үлә. Аның дөньядан гәүдәсе китә, ниһаять шәүләсе генә йөри. Чынлап та, сөйкемле сөякле артист ул. Телевизор экраннары аша юбилей кичәсе буласын ишеткән милләттәшләребез ерак җирләрне якынайтып махсус килгәннәр бит. Без Казахстаннан килдек Илгизәрнең юбилее белән котларга. Аның рольләрен мин үземнән әйтә алам. Нинди рольләрдә кушылса, шуны караймын прям язып-язып алып, кат-кат шуны карайсым киләм. Әле дә спектакленә ашыгып-ашыгып Казахстаннан килдек, билетны электронный белән билетны алдык. Яратып үзенең рольләрен ойнтый. Мин карайсым килә жанлы булганнан телевизордан гына түгел, ә үзем күрәсем килә дим. Күрдек. Кудларга килүчеләр бер-берсен алыштыра. Сәхнәгә күтәрелүчеләр арасында театр әһелләре, аның Камтамак районыннан килгән якташлары, сабакташлары да бар. Казан театры үшелчесен тәмамлаган бу чыгарылышны иң дус һәм тату төркем дип юкка гына әйтмиләр икән бит. Төрлесе төрле якка таралышларына карамастан, истәлекле тантаналы көннәрдә алар җыйналалар һәм яш чактагыча туйган шибер гөрләшәләр. Алар белән бергә укыдым. Мин 2нче курска килдем, инде алар җыелып үткәннәр. Спектакльләрне сайлаган арый нәрсә куярга. Алар мине үз канатлары астына алдылар. Аннар укып бетергәч инде менә киләсе елга безнең укып бетергәнгә 40 ел була. Укып бетергәч менә Люция Галләмова белән Тинч Урын театрына калдылар. Алар калганда әле ул Күчмә театры дип атала, хәзерге заманда Тинч Урын театры дип атала. Аның белән безнең теге зауклар дип әйтәбез бит инде, бергә туры килә. Менә мин бер костюм алган идем, Казанга килдем дә карасам, аныкы да шундый. Бер шалбар алган идем, карасам Илгизәрнеке дә шундый. Шуннан соң Уфада Нур театрында куялды Хаҗи әфәндиләренә, монда да куйдылар Хаҗи әфәндиләренә Тинч Урын театрында. Мин аннан мөгаллим уйныйм, ул да мондан мөгаллим уйный. Менә шулай безнең туры килүләр, тәңгәлекләр бик күп инде. Мөгаен безнең теге ниндер бер ошашлык, якынлык бардыр. Илгизәр инде ул минем партнерым булды. Казан театры үшешесен бетергәч, мин Кәрим Тинчурин театрына мине алдылар. Минем хезмәтем, эшем шушында башланды. Һәм инде мин инде Илгизәр кулына эләктем. Илгизәр минем егетемне уйнады. Кыр кызлар артыннан, борчулы эшкен. Без бит авыл малае Туфан абыйның. Менә эш спектакльдә инде ул минем егетемне уйнады. Без аның белән мәхәббәт уйнадык. Бик күп ул миңа театр дәресләре бирде. Шул хәтле минем күңелемдә калган аның яхшы менә мөнәсәбәте миңа, булышлыгы һәм яхшы партнер булып, мин бик күп нәрсәләр өйрәндем. Сүзебезне күздән башлаган идек бит. Күз белән тәмамлыйсы да килә. Ерак әле кышларга. Рольләр өлкәнәйгән шырақта да артист халкы яш булып кала. Җитмәсә Илгизәр Хәсәнов кебек бәхет диңгезенә йөзгәндә, җанга якын һөнәре, тату гаиләсе булганда, ике тамчы су кебек бабасына охшаган оныгы үсеп килгәндә. 60 тулса да мин үземне 16 дип бирдем. 16 дип уйлыйм. 18 дип уйлыйм. 60, 10, 16. Шуңа күрә.